Булды тагын. Бу фикер килде иптәш малайга Альбертка. Вот, аннары шул темасы белән ул миңа килде. Әйдәгер попробуем җидәк белән эшләп карарга бергәләп. И без шайтырып башлап җибәрдек бу эшне. Әкренләп менә безнең ибетрәк килеп чыкты. Казанда үстерәләр малайлар йөри башладым. 5 ел йөрдем аларга, өйрәндем. Анасын китте шулай. Өйдә үстерә башладым. Күршеләр уже карыйлар. Беренче майда уже җиләк ашыйбыз. Күршеләр аптырап, ничек ашыйсың беренче майда әйтәм. Менә шулай үстерә белгәч ашыйсың. Анасын уйладык та җегетләр белән. Әйдә күбрәк үстереп карыйбыз. Хәзерге вакытта безнең 3 гектар тирәсе җиләк утыртылган. 2 гектары уже искерде. Аны хәзер без на стадияне инде уже сукаларга әзерләнәбез. И алай берсә инде тырышабыз дальше утыртырга. И әкренләп бер эшләр итәргә инде. Җиләк эше ул мен всегда менә безгә әйтәләр, җиләк ничек үстергә? Әйтәм, җиләк мен хатын кысыман. Аны бит тузагын сүттән тора кирәк. Аны үпкәләргә дә может, ширәргә может үпкәләр. Аны бөтенләй бер хатын кызга шаган. Бик нәзәгә бер тонкая бер җиләк үстерү. Без арсада үстергәндә томат технологиясын кулланабыз. Без сезонга алабыз 1 гектардан 5 тонна җиләк. Безнең җиләкләр тәмле, без тырышабыз ел сайын яңа сортлар аларга. Тәмлерәк, кешедән сорыйбыз, без кайсы сортлар сезгә. Хәзерге вакытта менә шул сортны үстерәбез, бер сортны үстерәбез без, бик тәмле. Без аны әз генә башладык, 1-2 түтәлдән. Кешеләр бик сынак сырадылар инде үстергә. Без менә шул вакытта бу сортны 2 гектар утырттык. Ул бик тәмле сорт. Иң баллы. Hazırın iller oylimigen muhabbet digenlerim. Ay hililev hililev hililev. Ay hililev hillellav. Ay hililev hililev hililev. Ay hililev hillellav. Бу җиләк үстерү 4 ел эчендә бизнес дип әйтә алмыйм мин аны, акча эшләү дип әйтә алмыйм. Ошый җир эше миңа. Так как мин үзем авыл малае, җир эшне бик яратам мин. Вот сейчас әйтәм, ошый миңа бу эш. И чын күңеллән эшлим мин аны. Менә без яз башыннан башлыйбыз, апрель башыннан эш монда гелшушны ятабыз, эшлибез. Көзгә хәтле, октябрьгә хәтле. Октябрьдә соң инде кышын укып йөрибез, өйрәнәбез. Ничек әйбәтрәк тагы үстерергә, нинди тагы технологиялар бар яңа. Белем бит ул акча, белем ул акча. Акча ул мондый кисәдәге акча түгел ул. Белем самый акча менә самый. Бәхетлек бит ул. Бәхетлек бәсмәк кеше качан ул. Качан мен сиңа сизелмисең. Аны сизеп булмый бәхетлек әйберне. Менә тормыш бара әкренләп, балаларың үсә, җиләгең үсәме. Менә ул сизмисең син ул бәхетлекне. Анасын авыр вакытны килеп җиткәч кенә сизә башласаң, менә мен бит бәхетле булдым ул вакытта. Бәхетлекне сизеп булмый бәхет вакытында.